Наш район богат талантами. Один из них талантливый журналист, публицист, поэт, прозаик Газиз Кашапов. Газиз Александрович Кашапов родился в деревне Новоузеево. Семилетнюю школу окончил в деревне, затем продолжил учебу в деревне Старое Брайкино. После окончания Старой Брайкинской средней школы он был призван в ряды советской армии. С детства мечтал стать военным, стать офицером по стопам отца. Поэтому он остался на военной службе, на кадровой службе. До 1969 года служил офицером и, к сожалению, в 1969 году попал в аварию и вынужден был покинуть военную службу. В 1973 году поступает в Казанский государственный университет в отделение журналистики. Пишет книги. Он с детства писал маленькие рассказы, журналы «Ялкын», газету «Яшлениче». И вот начал писать повести. У него много сборников повестей. За короткую свою жизнь он оставил богатые творческие наследия. «Вождан, хәтере совесть», «Язмышыңа ышан, верь своей судьбе», «Еллар тыныч иде», «Киек каз юлы», «Млечный путь». Вот эта книга «Киек каз юлы» посвящена нашему известному татарскому поэту, нашему земляку Хасану Туфану. Радик Сабиров, журналист Радик Сабиров издал вот такое методическое пособие «Шинилин Салган Эдип». Это пособие может быть хорошим помощником для учителей, для библиотекарей в проведении многих мероприятий по творчеству Газиза Кашапова. Творчество Газиза Кашапова многогранно. Наши читатели любят его рассказы, повести. И в 2012 году появился поэтический сборник «Мәхәббәт сүрәләре», «Оды любви». Здесь Газиз Кашапов воспевает природу родного края. Его стихи пронизаны любовью к родному краю, к родному селу, деревне Новоузеево, его полянам, к каждому дереву любовь свою проявляет. Например, о дереве дуб он пишет стихотворение, о белых снежинках. Сагыну сагышларны баса алмаган, туган якның татлы суларын шәргә тилмереп читтә йөргән вакытта сагыну сагышлары белән сугарылган шигырьләре тупланган бу китапка. Китапны кыска арада укучыларыбыз үз итте, яратып укыйлар, шигырь бәйгеләрендә шигырьләрен сөйлиләр, яттан сөйлиләр, шигырьләрен ятлап йөриләр. Газиз Кашапов бу гомерне, бу яшәүнең ямен сөям мин ди. Кыска гына гомер эчендә безгә бер генә бирелә торган тормышны яратып, аны яратып яшәргә кирәк ди. Менә шушы җыентыкта аның «Бүген ярат мине» дигән шигыре урнашкан. Без барыбер бер һаваны сулар, җир шарында бергә яшибез. Син яратсаң, бүген ярат мине, яратырдай чакта яшибез дип язган. Бу якты дөньяда яшәгәндә яратып, яратылып, тормышның ямен тавып, эшләрне җиренә җиткереп эшләргә кушып калдыра ул менә шулай. Үзе туган ягын яратып, һәр вакыт сагынып очып кайта туган авылына. Туган авылында яшәргә ашкына, ләкин кызганычка каршы 91 елда безнең арабыздан иртә китеп бара Газиз Кашапов. Менә ул үзеннән соң да менә шундый халкының күңеленә мирас итеп шундый рухи шәмдәлләр кабзып калдыра. Аның иҗаты әле еллар узган сайын иҗатына караш тагын да менә без китапханәчеләр мәхәббәт тәрбияләргә тырышабыз аның иҗаты онытылмас бер кайчан да һәм өйрәнелер дип калабыз.